Су анасы Габдулла Тукай. Жәй көне эссе һавада мин суда куйнам, yüзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә 1 сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаят 1 сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башым. Куркам үзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бер вакыт, китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмага. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән утырган тузгыган сачын тарап. Тын да алмыйча торам, куркып кына, тешне кысып. Шунда яр буендагы куе агачларга посып. Сачларын үргәч тарап, сикерде төште суга ул. Чумды да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кердем басмага. Җен оныткан ахры, калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кешенең юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга таба, таракны элдем дә мин. Күрмимен алны ва артны, и чабам мин, и чабам. Ашыгам, тирлим, пешәм һәм кып-кызу утта янам.